Америка безнең делегацияны карсыз кышы белән каршы алган, температура +10, ә Нью-Йорк үзәгендә өйдәгечә җылы. Бу Америка татарлары берләшмәсе бинасы. Өстәл янында Татарстан делегациясе белән океан артында яшәүче милләттәшләр рәхәтләнеп туган телдә аралаша. Хөрмәтле һәм кадерле Рөстәм әфәнде, безнең mübarәк яраткан президентыбыз. Хуш килдегез. 10 сағаттан артык Казаннан чыгарга кирәк. Менә килеп төштек. Үзебезнең илдә кебек татарча сөйләшәбез. Үзебезнең бөтен фикерләр алышабыз. Рәхмәт, безне күтәрәсез. Газеталарда, журналларда, телевидениеда инде мактап гына сөйлисез дә, аңлатасыз да. Очрашуда сүз туган телне, гореф-гадәтләрне саклау турында барды. Америка татарлары берләшмәсе оешканга быел 92 ел. Вашингтон, Нью-Джерси, Коннектикута һәм башка шәһәрләрдә яшиләр. Нью-Йоркта очрашалар. Балалары, оныклары да туган телдә сөйләшә. Монда туып, монда үскәннәр. Benim әтиемнең аиләсе Китайдан килгән, әниемнең аиләсе Финнән килгән татарлардан. Америкада бүген 3,5 татар яши. Аларга уку өчен китаплар, кулланмалар белән кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышачакбыз, диде президент. Китаплар, менә бу программаларны булдыру, аралашу программаларын оештыру, укырга чакыру, анда җәйге лагерьләр. Менә ул эшләр безнең өлеш. Быел беренче тапкыр татар җыры зур концерт булып океан артына килде. Президент тәкъдиме белән оештырылган үзгәреш җире Карнеги холлда гөрләде. Аны татарлар бик җылы кабул иткән. Бик тә популяр булып үтте, бик атаклы. Рәхмәт, хөрмәтле президентыбызның инициативасы аркасында шундый дөньяга үзебезне күрсәтерлек мөмкинлегебез бар. Казан белән Нью-Йорк вакыты 8 сәгать аерма. Эшлекле очрашулар бүген без йоклаганда да дәвам итәчәк. Рөстәм Миңнехановның Берләшкән Милләтләр оешмасының генераль секретаре Антонио Гутерриш һәм Берләшкән Милләтләр оешмасы каршында Россиянең даими вәкиле Василий Небенза белән очрашуы көтелә. Шулай ук Америка, Россия бизнес вәкилләре белән түгәрәк өстәл һәм Новости ООН каналына президент интервью бирде дип көтелә. Нью-Йорктан Фирүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы.